Районда муллык мезгиле ябылды, ягъни һуңгы көзгө ярминке оештырылды. Ул халыктар бердәмлеге байрамына тап килде. Бүгенге сыгырылыштың тәүге репортажын байрам сараларынан әзерләнгән язма аса. Көзме, әллә язмы? Ноябрь башы булуга карамастан, көндең сыуаклыгы хатта хәтерде яңлыштыргандай. Шулай да баймактар был көндө быел оештырылган ярминкәләрнең һуңгыһына сыкты. Кемдер бага тиклем көз байлыгы запасын тупларга өлгермәгән яки хактарның бераз төшүенә өметләнгәндәр, улар барыгы да кирәкле авыл хуҗалыгы продукцияларын алып калырга тырышты. Ә хактарның ысынлап та алдагы ярминкәләргә караганда байтак түбән булуы күзәтелде. Шул yer алдык та элек совхоз вакытында әле алган арендовать итеп эшләй башладык та шул. Үтә кешеләр ала өйрәнеп үткәндәр инде. Уже бренд булып калган бит инде Култубанская кәбестә. Әле уныс менән хатау иң арзан хакман хатау. Гелдә. Потому что үзе производитель булган арзанрак хатырга тырышабыз. Көндең сыуаклыгына тагы бер бидәк өстәлде. Халыктарның бердәмлеге көне уңайынан оештырылган тантана сараһы барыһын да Үзәк мәйдан янындагы сәхнә янына сакырды. Кемдердер ярминкәгә дип кенә сыгып та күңелләрен байрам нуры белән балкытһа, махсус рәвештә байрам концертын карарга дип сыккандар да бар ине. Бүген Баймак лицей-интернаты коллективы халыктар бердәмлеге байрамына майданга бөтен коллектив белән сыкты. Байрам охшай, күңелле, көндә матур. Барлык баймактарга байрам кәефе теләйм. Ил йортыбыз тыныч булсын, иминлек булсын. Халыктарның бердәмлеге нык булсын. 4 ноябрь тарихка алтын хәрефтәр белән язылган. Бүгенге заман күзлегеннән караганда, халыктар бердәмлеге көне якты киләсәккә, дуслыкка өндәй. Был көндә байрам итү яшьләрдә патриотик һәм гражданлык рухында тәрбияләү, буындар бәйләнешен ныгытуда зур әһәмияткә ия. Айгөл Идербаева, Римьян Турин, яңалыктар.